Новый год в своей квартире. Солнечный город. Казань. 222 55 00. Тарихи мизгел Россия хәрби диңгез флотының баш командующие Николай Евменов кулына отвертка алып яңа корабка элмә такта бора. Бу Тайфун кече ракеталар йөртәчәк. Менә ул Тайфунның беренче корпусы, дөресрәк әйткәндә, корабның алгы өлеше, аның борыны. Инде ул әзер булгач, аның киңлеге 10 метр, ә озынлыгы исә 65 метр булачак, ә тизлеге исә сәгатенә 55 километрны тәшкил итәчәк. Яшел Үзән заводына юкка гына әлеге кораб җыюны ышанып тапшырмаганнар. Монда инде дүртенче Тайфун ясалган. Алар Сирия һәм планетаның башка урыннарында үзен ышанычлы кораб итеп күрсәткән. Бишенчесенә дөньяда тиңнәре юк, диләр. В корабль вложены все новейшие технологии. Бу кораб өр-яңа технологияләр белән эшләнә, ул ерактан ук төз итеп ракеталар җибәрә ала. Сириядә алар үз бурычларын үтәде, ә бу стратегик максатлар иде. Бүген Россия Хәрби диңгез флотында Яшел Үзән заводы ясаган 15 кораб бар. Завод 2023 елга кадәр заказ белән тулысынча тәэмин ителгән. Алда яңа кораб төзергә телиләр. Мы работаем над проектом. Без хәзер 22633 М2 проектын эшлибез. Ул да кече ракеталы кораб булачак. Аның корал йөртү куәте тагын да көчлерәк. Өч-дүрт елдан бу проектны да тормышка ашырырбыз дип ышанам. Тайфунны кайчан төзеп бетерәчәкләрен әлегә сер итеп саклыйлар, ләкин мондый төр корабларны әле 2026 елга кадәр ясау нияте бар. Монысы соңгысы булмаячак, диде флот башлыгы. Яшел Үзәннән Айза Шәймарданов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.